Кабан күле ярында татар әдәбияты турында сөйләшүләр дәвам итә. Татар әдәбиятында шын хатын-кыз образы бармы? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны Искәндәр Гыймалтдинов эзләде. Татар дөньясында, татар гаиләсендә әнинең хатын-кызның роле бик зур. Татар әдәбиятында аның урыны кайда? Моның турында ачык әдәби әңгәмәдә сөйләштеләр. Әдәбияттагы хатын-кыз образы турында һәр заманда да озаклап сөйләшергә булыр иде. Әмма бер мөһим сорау барыбер игътибар уңыннан читтә кала. Татар әдипләре тормыштагы чын хатын-кызны сурәтли алганмы? Ландыша Бударова әлеге сорауга болай дип җавап бирде. Романтик рухлы пассионарийлар килә. Менә ул Гаяз Исхакыйның Мөгаллимә пьесасында шушы дилемма бик әйбәт аңлатыла. Анда Гаяз Исхакый шушы менә син милләткә хезмәт итәргә тиешме, әллә син гаиләдә бала үстереп гади обыватель дәрәҗәсендә яшәргә тиешме хатын-кыз? Ул менә шушы дилемманы җәмәгатьчелек алдына куя һәм үз вакытында Мөгаллимә пьесасы бик зур бәхәсләр уята. Милләт анасының образы әдәби әсәрләрдә тарих белән бәйле. Укучы бар хатын-кызның тормышы белән таныша. Беренчедән, алар мәгърифәтле хатын-кыз. Бу сүзләр әңгәмә барышында берничә тапкыр ассызыкланды. Әлеге тема һәм сүзләр тамашачыны кызыксындырды. Әдәби кичәдә хәтта урындык та җитми башлады. Безнең өчен бик әһәмиятле әйбер. Барыбер дә йорт җирне тотып торучы хатын татар халкында ул хатын-кыз. Бу очракта инде йорт җирне генә түгел, гомумән бөтен милләтне дә байрактап торучы һәм милләтнең кыйммәтләрен тапшырып баручы затлар булары хатын-кызлар безнең өчен бик мөһим. Милләт анасы инде әлбәттә милләт аналары дигән күренешне дип әйтик инде, янәдән сәхнә әсәрләрендә яктырткан вакытта нәрсәләргә нигезләнеп була. Монда инде барыбер дә тезислар булачак, монда инде аның татарча әйткәндә выжимкасы булачак. Менә шул яктан зур кызыксыну белән килде. Әлеге әңгәмә беренчесе түгел, һәм соңгы да булмас кебек. Шунда урыны бик символик, безнең тарихи хәтеребез өчен кадерле булган урын. Һәм инде без монда шуннан да татар китабы һәм татар әдәбияты дөньясына караган төрле бәхәсле була алган темаларны күтәрергә тырышабыз. Беренче очрашуда без сөйләштек татар әдәбиятында мөхаҗирлек әдәбияты феномены турында. Менә бүгенге очрашу безнең татар әдәбиятында хатын-кызлар, милләт аналары образына багышланган, шулай менә феминизм темасы белән дә кисешә торган тема. Ачык һавадагы әңгәмә барышында тамашачы үзенә ошаган китапны алып, алга таба аны киләсе очрашуда яки татар китабы йортына кайтара ала. Искәндәр Гыймалтдинов, Ленар Гыйззәтуллин, Татарстан яулыклары.